Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Омикрон шолода наурына ничек ачыкларга һәм аннан ничек сакланырга. Азык-төлек һәм даруларны өйгә китереп бирү шәһәрдә волонтерлар эше ничек оештырылган. Теләсә кайсы яшьтәге кешене коткарып була. Онкодиспансерда 90 яшьлек пациентка уникаль операция уздырдылар. Коронавирусның яңа омикрон штаммы белән ажиотаж фонында йогышлы авырулар хастаханәсенең провизор госпиталендә шулай ук шәһәр шифаханәләрендә ОРВИ билгеләре булган пациентлар күп. Сызыклап узарга кирәк. Балалар арасында да авыручылар саны артты. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Сатурация 99, пульс 70. Норма. 3 көнлек тамакта авырту, кола һәм борын тыгылу, хәлсезлек тоелды дип уртаклаша Людмила Шатова. Үземне һәм якыннарымны саклау өчен шунда кабул итүгә язылдым һәм коронавирус инфекциясына тест тапшырдым ди ханым. 3 дня назад, до этого, до Нового года дочка болела, а вот это выходные дни внук заболел, поэтому, наверное, я от него заболела. Я работаю в детском саду, вокруг дети, взрослые. Это очень серьезно. Шәһәрдәшләрнең күпчелеге шифаханәләргә бер үк симптомнар белән мөрәҗәгать итә. Температура, кола һәм борын тыгылу, мускулларда авырту. Яңа штамны һәм гадәти ОРВИны айыру җиңел түгел. Шуңа күрә медикларга мөмкин кадәр тизрәк мөрәҗәгать итү яхшырак. Если у вас или у ваших близких температура 38 градусов повысилась, то здесь нужно делать вызов врача на дом. Также для профилактики этой коронавирусной инфекции необходимо соблюдение масочного режима обязательно, избегать посещения каких-то публичных мероприятий, ну и также обязательно соблюдать личную гигиену, то есть это мытье рук очень частое. Профилактика сыйфатында вакцина ясатырга да кирәк. Яңа микрон штаммы таралу сәбәпле шәһәрдә предприятиеләрдә һәм учреждениеларда тикшерүләр көчәйтелгән. Гамәлдәге чикләүләрне катгыйландыру мәсьәләсе дә карала, әмма әлегә аларны кертү планлаштырылмый. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Балалар өчен QR-кодлар кертү планлаштырылмый. Бу хакта матбугат конференциясе барышында журналистларга Яр-Чаллының баш санитар табибы Илгизәр Бариев хәбәр итте. Әлегә COVID-19-га каршы өстәмә чаралар кертү мәсьәләсе дә каралмый. Спикер билгеләп үткәнчә, хәзерге вакытта булган чикләүләр җитәрлек. На сегодняшний день в республике действуют и по городу ограничительные мероприятия, которые вполне адекватны существующей эпидемиологической ситуации. В случае осложнения или ухудшения ситуации, естественно, вопросы будут рассмотрены и приняты дополнительные меры. Теманы дәвам итеп, Татарстанда бер тәүлектә коронавирусның 412 яңа очрагы теркәлгән. Бу пандемия башланганнан бирле республикада теркәлгән рекордлы күрсәткеч 5 кеше чирны читтә яктырып кайткан, калганнары башка авырлар белән аралашу нәтиҗәсендә электергән. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 80 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 28 гыйнварга республика буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 47 030 очрагы билгеләп, аларның 38 809 терелгән, 194 узган тәүлектә. Әгәр сезнең дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8 909 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Ялгыз пенсионерлар игътибар үзәгендә. Гомум Россия халык фронты волонтерлары өлкән яшьтәге шәһәрдәшләргә ярдәм күрсәтә. Азык-төлек дарулар сатып алып, өйләренә үк китереп бирәләр. Тулырак киләсе материалда. Вот список. Вот деньги. Хорошо. Камилә Альмөхәммәтова инде елдан артык волонтер булып йөрим. Студент кыз атнасына 5 кешегә ярдәм итәргә өлгерә. Әби бабайларның бер генә рәхмәте дә ни тора. Тагын да изгелек кылырга канатландыра ди ул. Началось все с работы в волонтерском штабе во время пандемии. Помимо новых заявок, мы работаем с уже подшефными бабушками и дедушками, с которыми поддерживаем связь и периодически созваниваемся. Заявка булу белән волонтерлар кирәк-яракларны сатып алып, әби бабайларны өенә илтеп бирәләр. Фатирга кермиләр, пакетны йорт бусагасыннан гына тапшыралар. Торам бер үзем генә, туганнарым юк. Туганнарым булмаса да, мен бик шат, мен яшь кызлар, җегетләр киләләр, булышалар, продукт алып кайталар, дарулар сатып алалар. Бу юнәлештә волонтерлар пенсионерларга үз изоляцияләү кертелгәч эшли башлыйм. Ярдәмгә мохтаҗ өлкән яшьтәгеләр бик күп диялар.
После карантина у нас появилось достаточное количество подшефных бабушек, дедушек и также людей с ограниченными возможностями, которые могут в любое время обратиться к нам за помощью, и мы непосредственно ее окажем. Біз бірге Россия күлем акциясында 20-ләп шалы волонтеры катнашамыз. Соңгы 2 елда гына алар 4000-нән артык үткән яшьтәге шәһәрдәшебезгә ярдәм итәргә өлгергән. Лилия Хабибжанова, Арина Шамина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Еш қымаушауламай, онкодиспансерның Йоршалы филиалында 90 яшьлек пациентка уникаль операция ясадылар. Шалылының суқыр шәгісінен шиш алдылар. Заманша жиһазлар һәм компетентлы табиблар ярдәмендә операция уңышлы узды. Спасибо им всем. Дай Бог им здоровья, счастья, благополучия. Менә шулай күз яшьләре белән Хәнәфи Зиганшин табиб коткаручыларга рәхмәт белдерәм. Баш әйләнү һәм даими хәлсезлек мондый симптомнарны пенсионер җәйдән үк тойган. Әмма ул яшенә азылтап табибларга шундук мөрәҗәгать итми. Хәле җиңеләймәгәч 90 яшьлек пенсионер поликлиникага барырга карар кыла. Делали БСМП здесь же, переливание крови, 1,5 литра переливание крови делали, и я стал нормально ходить потихоньку так. А то потому что уже глаза темнеет, голова кружится, так, и все отказываются ноги. Подняли гемоглобин до 90, а нормальный, оказывается, должен быть 130. 4 ел элек пациентның туры шәген алу буенча операция ясалган була инде. Хәзер тикшерү нәтиҗәсендә Хәнәфи Зиганшинның суқыр шәгендә шиш булуы ачыклана. Ирне онкология диспансерына операцияга җибәрәләр. Учитывая возраст, общесоматическое состояние дедушки, были определенные риски. Мы как бы учли все это, использовали технику fast-track хирургии, то есть максимально подготовились на дооперационном периоде. После, значит, подготовки сама операция заняла довольно непродолжительное время по нашим меркам. Операция 3 сәгатькә якын дәвам итә һәм уңышлы уза. Пациентны берничә көннән соң өйгә чыгаралар. Хәзер аңа озак вакыт реабилитация үтәргә туры киләчәк. Онкология диспансерының ярты ел эшләү дәверендә мондый диагноз белән 50-дән артык кешегә операция ясалган. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева. Сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Сдаются в аренду торговые площади в торговом центре «Муравейник», 2-й этаж. Телефон 8 960 080 15 31. Требуется рабочий на производство, стабильная заработная плата, официальное трудоустройство, обучение, вахта по проспектам города. Телефон отдела кадров 46 53 11.